Бу йорт 1876 елда төзелгән. Бурасы нараттан иң нык агачларның берсе диләр белгечләр. Шулай да вакыт үзенекен итә. Диварлары ишелә башлый, түбәсе чери, шуңа өстәп янгын куркынычы да бар. Бүген бу бина Татарстанның мәдәни мирас объектларының берсе. Монда 1887 елда Владимир Ленин яшәгән. Төзекләндерү проекты 2019 елда кабул ителә. Быел эшкә керешәләр. Белгечләр әйтүенчә, ким дигәндә 50 миллион сум акча кирәк булачак. Бу сумманы Андрей Петриченко түләргә тиеш. Чөнки менә инде берничә ел ул бу йортның хуҗасы булып санала. Самое главное это наше требование. Безнең катгый рәвештә куелган таләбебез бар. Һәрбер бүрәнә, баскыч, тәрәзә рамнарына аерым исемлек төзелә. Төзекләндереп булмый торганнарын махсус комиссия белгиләячәк. Димәк, кайбер материаллар яңартылса, кайберләрен алмаштырырга туры киләчәк. Бу әлбәттә чирек яисә кортлар зарарлаган агач предметларга кагыла. Анализы комиссионно принимается решение. Әлегә реставрация эшләре башланмаган. Бинаны бары тик сүтәләр. Һәрбер бүрәнәнең үз номеры булачак. Менә шундый сүтелгән рәвештә бу бинаны Лаеш районына илтәчәкләр. Лаешта махсус төзекләндерү цехы бар. Аның хезмәткәрләре моңарчыда агач биналар белән эш иткән. Шуларның берсе Балык бистәсе Олы Елга авылында урнашкан мәчет. Ул 19 гасырда төзелгән була. Каждое бревно отдельно осматривается, очищается. Һәрбер бүрәнәне аерым чистартачакбыз. Аның чирегән, яраксыз өлешләре бар икән, алар төзекләндереләчәк. Моның өчен аерым комиссия бар. Шул рәвешле без яңадан бура салып чыгачакбыз. Соңыннан аны тарихи урынына илтеп урнаштырачакбыз. Эта часть бревна меняется целиком и полностью. Заманында бу табыш китерә торган йорт булган. Хуҗабикә Ростова бүлмәләрне арендага биргән. Йортның бүгенге хуҗасы Андрей Петриченко бүген журналистлар белән очрашуга килмәде. Төзекләндерү проекты белән баш архитектор Ирина Аксенова таныштырды. В первую очередь он хотел бы вылечить это здание. Хуҗаның иң беренче максаты бу йортны төзекләндерү. Алдан бар нәрсәне планлаштырып бетереп булмый, әмма яңадан табыш йортын булдыру теләге бар дип беләм. Без архитекторлар бинаны аның диварларын төзекләндерергә тиеш. Владимир Ленин яшәгән чорда ул нинди булган, нәкъ шундый килеш калырга тиеш. Таким образом его реставрируем, как вот оно было в тот момент. Бүген төзекләндерү эшләре белән КПРФның Татарстан төбәк бүлеге беренче сәркатибе Хафиз Миргалимов та танышты. Әгәр дә шул килеш бастырыла икән, берәр почмагында бүлмәсендә монда Ленин яшәде, әнисе белән август, сентябрь, октябрь 1880 дигән язу һәм әдрәк экспонатлар була икән, ул бик әйбәт. Йортны гына түгел, юкка чыккан тарихи флигельне дә торгызачаклар. Ремонт эшләре 2024 елның май аенда тәмамланачак дип ышандырдылар. Алия Хәйретдинова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.